Ну чё, итекме? Пока юк. Әле килдек? Пока юк. Но хәзер дә килдек? Юк. Әле? Юк. Ну әле килдек? Да. Шундамы? Юк. Әле килдек? Юк. Әле килдек? Юк. Ну әле килдек? Ну килдек или юк? Килдек или юк? Бу кызык түгел. Кызык түгел. Зурлар шулай итенмиләр. Шулай итенмиләр. Авызыңны яп, ис чыга. Ис чыга. Әһә, утырдың. Утырдың. Больше бер сүз дә әйтмим. Наконец-то. Бик озак. Самолет хоть су бирәләр, ә монда юк. Без барабыз атаңның әтрәм тишегенә. Соответственно, ул находится тишекнең тишегендә. Ярый, ярый, аңгардым. Просто минем эчем поша. Ә син башыңны тишегеңә тык, икеңән. Ну, 5 минутка. Ишәгем. Тек тор. Хотя бы 5 минут! Без килдек или юк? Да! Ура! Наконец-то иттек, әтрәм тишегенә! Тан-да-да-да-да, вау!